Хәерле ял көннәре барчагызга да дуслар. Тапшыруның беренче сәламен без мөхтәрәм якташыбыз Куликов Рәшит Ахмедгалиевичка очрабыз. Бүген аңа 65 яшь тула. Дип хатны яза башлаган, аларны нык хөрмәт итеп яраткан киленнәре Мәрьям. Biz Илшат белән әти-әниебез алдында мәңге бурычлы итеп үзебезне хис итәбез. Чөнки безнең бәхетебезне алар тудыручы. Түбән генә башыбызны иеп, аларга багышлап бу хатны язам. Үз әтием сыман булган бик якын кешем хакында язарга була. Чөнки ул бик матур гомер юллары үткән. 1954 елны гаиләдә 3нче бала булып, безнең иң кадерле кешебез дөньяга килә. Егет булып җитешеп, сөекле әниебез белән гаилә коралар. Мәхәббәттә 3 балалары туа. Башлап Радищево районында заготовитель, хәзерләүче булып эшли. Аннары 1984 елны Татарстан Республикасының Новочешмин районында склад җитәкчесе булып 16 ел хезмәт итә. Аннары яңадан туган авылына кайта. Әниебез Рауза Абдуловна белән менә инде 43 ел бергә гомер итү дәверендә алар төрлесен күргәннәр. Авырлыгы да, шатлыклары да аз булмаган билгеле. Ләкин әтиебезнең сабырлыгы, эшчәнлеге аркасында алар әниебез белән барында җиңеп чыга алганнар. 3 балалары да сыкланырлык тәрбия белән үскәннәр. Алма алмагаштан ерак китми дигәндәй, алар да бик тырыш, бик булдыклы кешеләр. Югалту дигән кайгыны да татыта аларга язмыш. Улларын Фәритне мәңгелеккә тартып алып, кабат сыный аларны Ходай Тәгалә. Без бу дөнья туктаган сыман хис иттек үзебезне ул чакны. Кайгыны уртаклашып, аның эчендә мәңгегә батмаска кабат миңа әти-әни ярдәм итте. Мин аларга бик рәхмәтле. Раббым 2 дөнья бәхет сәгадәтен татырга насыйплар кылсын. Бабаларын, оныклары да бик нык яраталар. Аның янәшәсендә рәхәтләнеп вакыт уздыралар. Кадерле әтиебез, яраткан бабабыз, сөекле тормыш иптәшем. Без сиңа ихластан, саулык, исәнлек, озын, иманлы, гыйбадәтле гомерләр телибез. Әле тагын бик күп еллар якыннарың белән бергәләп, бу дөньяда шатлыкларга күмелеп яшәсәң иде. Кадерледән дә кадерле, иң яраткан кешебез. Шулай диеп язып китик бу хатны сиңа тик без. Кытлар өчен сиңа сүзләр бигрәк авыр табарга. Чөнки син бу дөньяларда барсын лаек татырга. Иң мөһиме белеп яшә, сине хөрмәт иткәнне, безнең җылы хисебезнең гомереңә җиткәнне. Рәхмәт сиңа, гомереңдә безне сөеп яшәдең. Гаиләм диеп, балам диеп бер туктамый эшләдең. Бернигә дә мохтанмадык, синең җилкәң саклады. Усаллардан, явызлардан гомере буе саклады. Бүген килде 65-ң. Үзе шатлык түгелме? Матур хисләр биләп алды әти безнең күңелне. 65 ул күп түгел бит, гомерләрнең уртасы. Син гаиләбезнең җылысы, йөрәгебез ноктасы. Бәхетле бул, саулыклы бул, кайгы хәсрәтләр белмә. Гомердә дә авыртуны, сырхау дигәнне сизмә. Иң изге теләкләр белән хатының Рауза, киленең Мәрьям, улың Илшат, оныкларың Хава, Азиз, кызың Гөлнур, киявең Надыр, оныкларың Ильяс, Марат, Амин. Бу теләкләргә шулай ук барча апа, эне-сеңелләрең һәм кода-кодагыйларың да кушылалар. Хөрмәтле Рәшит Ахмедгалиевич, бар якыннарыгызның теләкләре чынга ашсын. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Күзләреңә синең мине карымыда, аңлыйм әткәй хәзер барсыны да.
Şiге şeşlerin İkke şollanmagan Bir yürekke jıyla barsı da Bezene etkey Digez itip söydün Seni yarattım Bizini ayırmay Göz yumganşı Bizi de üsüp jittik Esin etkey Kaldın anlamay Göz yumganşı Bizi de üsüp jittik Esin etkey Kaldın anlamay Ey sağlılar dünya meşakkatı Belem etiyim jingil tügelin Arutalı bilmi uzgan yıllar Hazır anlayım etkey küngilin Arutalı bilmi uzgan yıllar Hazır anlayım etkey küngilin Gözlerine senin etkeymin Orayında anlayım etkey Hazır min varsında Şige şeşlerin İkke şollanmagan Bir yürekke şeyla varsa da Şige şeşlerin İkke şollanmagan Bir yürekke şeyla varsa da Etkey bağrın bizden rahmet sina İsen sağlık sorum Hudayımdan Uzun ömür birsin Allah'ım sinan Şunday tilek etkey balağından Uzun ömür birsin Allah'ım sinan Şunday tilek etkey balağından Şunday tilek etkey balağından Şunday tilek etkey ulağından